Менә монда. Нормально. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад саллаллаху алейхи Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кадерле кунаклар. Беренчедән, рәхмәт әйтәсе килә шушы мәҗлесне үткәрүчеләргә. Разия апа, сезгә рәхмәт. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Апайга әйтегез инде, апайга. Шушы мәҗлесне җыйган өчен. Мондый чөнки мәчеттә җыелышу, мәчеттә генә түгел, вообще Аллаһ Тәгаләне искә төшереп җыелышу, ул кеше шушы җирдә бәхетле була. Бәхетле була. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисе бар шундый, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кайда кешеләр җыелышалар, Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә икән, менә шушында инде анда фәрештәләр иңәләр ди. Шул вакытта ик шушы кешеләргә тынычлык төшә ди. Менә кем хәзер менә монда беспокойный, теге нервничать итә. Беркем беспокойный түгел бит инде. Бөтен кеше, бөтен кеше тыныч, әйме? Шулаймы? Бу кайбер кешеләр даже мәчеткә киләләр, тынычлык алыр өчен инде. Мәчет ул Аллаһның йорты. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисләре бар. Иң яхшы урын ди, ул Аллаһның йорты ди, мәчет ди. Самый яман урын ди, ул базар ди. Мәчет э, базарга барганда беренче кермәгез ди. Соңгы булып чыкмагыз ди. Бу әйтелми то, что базарга барга ярый, базарга барга ярый, анда сату алырга ярый. Просто анда шайтан урыны инде, анда шайтан бар. Сату алуларда да анда төрлечә ялганнар да һәм башка һәм башка инде. Ә мәчет бу Аллаһның йорты. Аллаһның йортында кешенең күңеленә тынычлык килә, иншалла. Аллаһ Тәгаләнең бәхете килә. Шуның өчен күбрәк, ешрак мәчеткә йөрегез. Чөнки бу моңа дәлил бар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, тагын бер кабатлыйм. Кайсы җирдә Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр икән, анда фәрештәләр төшәләр дигән. Фәрештәләр һәр монда бар, күп алар. Без, без күрмибез аларны. И шунда Аллаһ Тәгаләдән тынычлык иңә ди монда ди кешеләргә. И безнең күңелләребез шунда тынычлана. И Аллаһ Тәгалә фәрештәләр каршында мактана икән, менә минем колларым мин, э, мине искә төшерергә җыелдылар ди. Мин аларның бөтен гөнаһларын кичерәм ди. И фәрештә әйтә икән, бер фәрештә аларның арасында бер кеше бар ди, алар ул просто случайно гына керде ди. Специально бармады ди монда, случайно керде дә китте ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, аның да гөнаһын кичерәм ди. Чөнки шушы мәҗлистә беркем дә бәхетсез була алмый ди. Менә без монда җыелдык Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә, корбан ашы. Булсын анда любой аш буламы? Еще тем более монда ашаталар, эчертәләр, садакалар да биреп җибәрәләр. Как э, бер хәзрәт вагазда сөйләгән иде, теге Түбән Камада Бер араб килгән икән Түбән Камага инде, күптән инде ул. И арабны чакырганнар бер мәҗлискә. Ну, ашка инде, татарларның ашына. Ну да, бит инде безнең бар гадәт, акча тараталар. Ну, бу арабка акча килә дә, бу кесәсенә тага, килә дә, кесәсенә тага инде бу. Яннары шундый сүзләр әйткән бу араб. Сездә халык бик юмарт икән, ди. Ашаталар да, эчертәләр дә, ди, акча да биреп җибәрәләр, ди. Менә теге, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең савабы да бар монда, әлхәмдүлилләһ. Без монда инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен киләбез. Аллаһ Тәгалә безгә монда килгән өчен савабын да яза. Чөнки без монда килдек намаз укырга, беренчедән инде. Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә. Эй, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисләре бар. Намазны көткәндә ди, намаз укыган кебек савап языла ди. Менә монда кешеләр килделәр 15 минут алдан, 20 минут алдан, ярты сәгать алдан утыра, утыра икән, Аллаһ Тәгалә искә төшереп, ул намаз укыган шикелле аңар савап языла, иншалла. Безгә менә анатасы килә савап буенча инде. Менә безнең тел белән анатканда бер эшкә кергәндә, эшкә кергәч име, мәсәлән, колхозга керәбез икән. Колхозда күпме зарплата анда түлиләр? 20 мең бармы анда? Кемгә 20 мең түлиләр, кемгә 30 мең түлиләр, кемгә 40 может бардыр индеме? Кемгә 10 мең аладыр инде анда. Эшкә керә, ни сәбәпле керә анда? Акча кирәк. Ахырында акча бирәләр. Ул эшкә килә, эшли. Эшләгәндә, может, даже ләззәт аладыр, чөнки акча түлиләр бит аңа. Ә саваплы эштә. Кайчан кеше эш э, ләззәт алачак шушы эштән? Кайчан ул ниятли савапка. Әгәр дә ул савапка ниятләми икән, ул анда ләззәт алмаска может. Мәчеткә киләбез намазга, ниятлибез савапка. Разия апа, тегене сөйләшәсез. Монда килгәндә без ниятлибез савапка. Аш үткәрәбез савапка ниятлибез. Мәчеткә килгән саен бер адымга күпме савап языла? Бер савап языла. Бер адым атладык, бер савап язылды, бер адым атладык, бер гөнаһ кичерелде. Кем ераграк яши икән, аңа савабы күбрәк. Шуның өчен әсмәиләр монда җәяү килсәләр, күпме савап булыр? Маңгызлар монда хәзер килсәләр, еще күпме савап булыр? Юк, мин былай гына э, э, шаярып кына әйтәм. Аннан монда хәзер җәяү килергә кыен, конечно. Ну, мәсәлән, кем Үрнәктә яши икән, кем Шабанда яши икән, кем ерак яши икән, аларга монда килгән саен күпме савап була? Һәр, һәр адымга савап бара, була, бара иншалла. Әлбәттә, бер хәзрәт әйтмешли, савапны без кадерен белмибез, ни сәбәпле, чөнки савап ул күренми. Акча күренә, дөньяви эшләр күренә. Берәр йорт салганда фундамент төзибез, фундамент күренә, стена салабыз, стена күренә, түбәсен салабыз, түбәсе күренә. Но мәчеткә намазга килде икән, адым саен савап күренмәде. Намаз укып киттең, безгә кесәгә беркем дә акча салмады. Савап күренми. Күренмәгәнгә күрә ул э, теге кеше аның кадерен белми. Но кабергә кергәч, валюта үзгәрә. Валюта үзгәрәме кабергә кергәч? Акчаны алып барып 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 буламы анда кабергә? Барып булмый. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ешрак ди, уйлагыз ди, ләззәтләрне кисүче турында ди. Ана сорадылар, нәрсә ул ләззәтләрне кисүче? Ул әйтте, үлем ди. Менә безнең табигатыбыз шул, без үлемне яратмыйбыз. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, аны күбрәк, ешрак искә төшерегез ди. Ни сәбәпле? Чөнки ул кешене уята. Уята да, айната да. Менә кешеләрне күмгәндә кабергә килгәч, анда күмәбез бит инде. Кайбер кеше уянып китә. Без бит инде кешене күмәбез анда. Уйлыйлар, эх, миңа да анда керәсе булачак бит дип, кайбер кешеләре уйлап куя шулай итеп. Аннары өенә кайткач оныта инде аны. Потому что дөнья ләззәте менә бу алдый. Алдый. Нәрсәдән алдый? Намаздан алдый, уразадан алдый, изгелекләрдән алдый. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәетне өч нәрсә озата ди. Нәрсә мәетне озата? Беләсезме, нәрсә мәетне озата? Туганнары. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә ул. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху килә хәдисендә, аны озата малы ди. Богатство, малы озата ди. Аны озата балалары ди, кешеләре, кешеләр озата, балалар озата аны. Семьясы озата, ягъни монда килә семьясы озата дип. И өченчесе килә гамәлләр озата ди. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, икесе кире кайта ди, берсе аның белән китә ди. Кире кайта семьясы, кабергә аның белән беркем дә керми. Кемнең керәсе килә аның белән бергә кабергә? Беркем дә керәсе килми, живой килеш. Мал анда керми, машина анда кертми, анда машинаны кертмиләр. Но чигеннәр дә кертәләр бугай. Шулаймы? Мин ишеткән идем, чигеннәр, чигеннәрне байлыгы белән күмәләр димин. Но байлык белән күмәме, күмәм, күммиме, аңар файда китерми аңар. Үлгән кешегә бу машина кирәк түгел инде аңар анда. Үлгән кешегә бу йорт кирәк түгел инде аңар. Үлгән кешегә анда миллиардлар кирәк түгел инде анда. Нәрсә кирәк анда? Анда кирәк гамәлләр ди. Гамәлләр. Менә кем көне буе изге гамәлләр турында уйлый, менә бәхет шунда була икән. Әгәр дә телисез икән бәхетле булырга, һәр вакытта да савап турында уйларга кирәк. Ә ничек соң уйларга? Беренче инде биш вакыт намаз. Икенче Рамазанда ураза тоту. Кемнең мөмкинчелеге бар, хаҗ кылу. Һәм зәкят түләү кем бай икән, беренчедән. Икенчедән, кешеләргә ярдәм итү. Кешеләргә ярдәм итүдә тоже бик күп савап бар. Бер хадисләрдә килә Гумар бин Хаттаб, бу инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху зур сахабасы. Сахаба инде ул кем Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күргән, иман китергән, иманда үлгән. Бу сахаба дип атала инде, кем Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күргән инде. Гумар бин Хаттаб. вакытында ул инде иктикафка кергән. Мисал иктикаф. Рамазан айда соңгы 10 көндә кеше мәчеттә яши. Күбрәк изгелек җыяр өчен инде. Аллаһ Тәгаләне күбрәк искә төшерер өчен. Гомар бин Хаттаб э, иктикафка кергәч, 10 көнгә бер кеше килә, аңар бер ярдәм кирәк була икән. Ул иктикафны бозып, чыгып китә шушы кешегә ярдәм итәргә. Гомар әйтә, нишләп син иктикафны бозасың моны дип. Ул әйтә, кешегә ярдәм итү ди, савабы күбрәк ди, монда иктикафка караганда ди. Карагыз, 10 көн буе мәчеттә яшәү соңгы 10 көнне как монах кебек инде анда 10 көн яшисең. Аллаһка гыйбадәт кыласың көне буе, төне буе инде. Ураза тотып. Ә монда иктикафны бозып, башка кешегә ярдәм итү, аны савабы тагын да күбрәк икән. Но кеше, кайбер кеше ялгыша. Кемдер уйлый, минем гөнаһларым юк, мин кешеләргә әйлән итәм, мин беркемнән бер нәрсә урламыйм. Һәм бер, бер хәзрәт әйтмешли, безнең авылга кайтсаң, ди, бер исеректән сорасаң, ди, син гөнаһлымы дигәч, юк дип әйтә, ди. Мин бит инде аракыны үземнең акча белән эчтем дип әйтә, ди. Ягъни кеше ана бетерми, сау гөнаһ, нәрсә гөнаһ түгел. Мин гөнаһ түгел, гөнаһлы түгел дигән сүз бу үзе гөнаһ була. Бөтен кеше гөнаһлы, иллә дә мәгәр сабыйдан башка и дивана кешедән башка. Дивана, дивана кешедә, ягъни э, анда гөнаһ юк. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва хәдисендә килә, өч кешедән дие каләм күтәрелгән. Мисал каләм, ун якта безнең каләм белән фәрештәләр язып баралар. Үлгәннән соң кыямәт көндә безгә тоттыралар аны. Өч төрле кешедән фәрештәләр язмый гөнаһны. Беренчесе йоклаган кешедән ди, уянганчы хәтле ди. Без пока йоклыйбыз, фәрештәләр язмыйлар. Гөнаһ юк, язылмый. Аннары дивана кешедән акыл кергәнче хәтле дигән инде. Һәм өченчесе сабый кешедән балягатка ирешкәнче хәтле. Балягатка ирешә кеше 12, 13, 14 яшь тирәсендә. Русча әйтмешли, половое созревание белән кеше уже балягатка ирешә, шул вакытта гөнаһлар языла башлый. Бу инде гөнаһ дигәндә намаз, Аллаһ та биш вакыт намаз куйды. Бер намазны вакытында укымасан, гөнаһ языла. Гөнаһ языла. Кемдер уйлый, мин намаз укымыйм, мин гөнаһларым юк, дөрес түгел. Намаз укымау ул бик зур гөнаһка языла. Бик зур гөнаһ. Аннары аптырыйбыз, нишләп миңа бәла каза килә микән дип. Ә син вакытында намаз укыйсыңмы соң? Аллаһ кушканнарын үтисеңме соң? Ә, галимнар әйтәләр, бәла каза килә кешегә өч сәбәпле инде. Өч сәбәпле. Беренчесен Аллаһ Тәгалә сынар өчен җибәрә. Кем кем икәнен ачыклар өчен инде. Кеше чыннан да мәчеткә йөриме или былай гына йөриме? Мәчеткә йөргәндә, может, ул теге моңар рәхәт, э, аннары Аллаһ Тәгалә бер бәла биреп куя. Мәчетне ташлый, намазны ташлый. Бу ихласлылыгын күрсәтә дигән инде. Аннары галимнар әйтәләр, икенче ул гөнаһ сәбәпле ди. Бирә ди. Гөнаһ сәбәпле Аллаһ Тәгалә бирергә может бәла каза. Моны ничек аңларга? Сиңа бәла каза килде икән, ни сәбәпле килде икән? Сынаумы или гөнаһ сәбәплеме? Мәсәлән, изге кешеләргә дә бәла казалар килә. Гөнаһлы кешеләргә дә бәла каза килә, бөтен кешегә килә. Әгәр дә кеше изге икән, вакытында намазларын укый икән, уразасын тота икән, но авырлык, бәла каза килде, бу Аллаһ моңа сынау җибәрде, бу сынау. Бу гөнаһлар сәбәпле түгел. Но намаз укымый или намазны вакытында укымый, ураза тотмый икән, гөнаһлар кыла икән, бу гөнаһлар сәбәпле моңар бәла каза килде. Димәк, бу кешегә нәрсә эшләргә кирәк? Аллаһка кайтырга кирәк. Намазга басарга кирәк, тәүбә кылырга кирәк, Аллаһтан гафу сорарга кирәк. Намазга басарга кирәк. И шул вакытта Аллаһ Тәгалә иншалла бәла казасын киметер. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә бар. Бәла каза белән көрәшә ди, э, безнең дога ди. Хәдис бар шундый. Без дога кылабыз, дога ди, өскә менә ди, күккә ди. Бәла каза килергә тиеш икән безгә. Дога көчле икән ди. Бәла казаны җиңә ди, бәла каза килми ди. Но әгәр дә без дога кылабыз, бәла каза көчле, ә дога безнең э, загыйф. Да, бәла каза килә сиңа э, шушы доганы җиңеп. Но бәла каза килә уже зәгыйфьләнгән формасында. Чөнки шушы дога аны көрәшеп, аны зәгыйфьләндерде. Мәсәлән, миңа килеп сораганнары бар. Теге машина утыргач ди, дога кылдым ди. Дога кылды бер хатын кыз ди. Ну бәрелде ди, нишләп шулай ди. Ну, аңлаттым инде менә шушы нәрсәне китереп инде. Дога дога кылды, дога может аның көче җитмәгәндер шушы бәла каза белән көрәшергә. Ну, кем белә, аны дога кылмаган булса, ул может бәрелеп үлер иде. Ә ул просто бәрелгән генә, машинасы гына бәрелгән генә инде. Исән калды икән, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер ит. Может, берәр э, дога аркылы син исән калгансыңдыр. Кайбер кешеләр әйтәләр, нишләп бу дөньяда шулай яшәргә авыр микән дип. Бер хәзрәт шундый мисал китерә. Ә син кая яшисең ди? Син җомахта яшисеңме, син или дөньяда яшисеңме ди? И мисал китерә параллельно инде. Әгәр дә, мәсәлән, кеше фабрикада эшләсә, заводта эшләсә, Анда тавыш, монда бит тавыш бар, теге станокларның тавышы чыга, шулай бит инде. И без шикаять белдерә алмыйбыз директорга. Ишәп шушы фабрикада тавыш чыга микән дип. Потому что ул фабрика, ул завод, ул шулай булырга тиеш. Ну, әгәр дә без профилактория киләбез, санатория киләбез, и анда шул станоклар тавышы чыга икән, Без шикаять белдерә алабыз главврачка. Нишләп монда тавыш бу бит инде санаторий. И шулай ук без дөньяда яшибез икән, без Аллаһка шикаять белдерә алмыйбыз, нишләп бу дөньяда авыр микән дип. Чөнки без җомакта түгел. Җомакка кергәч, анда начар авырлык килсә, ул вакытта да Аллаһка шикаять белдерик. Ә бу без өчен җомак түгел. Бу дөнья. Шуның өчен ул кеше, ул кешегә Аллаһ Тәгалә төрле сынаулар җибәрә, төрле бәла-казалар җибәрә. И шул вакытта без аны түзсәк, безгә әҗер саваплар языла. И бәла-казаны үтәргә дә җиңел була. Но әгәр дә кеше түзмәй икән, зарлана икән, Аллаһка каршы тел тешне тидерә икән, Аллаһ та бу кешене ачулана. Моңар әҗер савап язылмый, моңар гөнаһ языла. Но бәла каза килде икән, ул вакытта түзәсеңме, син түзмисең, ул килде инде ул сиңа. Ул вакытта түзәргә кирәк. И э, аятларда килә, хадисләрдә килә. Әгәр дә без бәла казага түзсәк ди, безгә әҗер саваплар хисапсыз булачак ди. Ягъни намаз укыдык, аны күпмедер хисап яздылар. Садаканы бирдек, күпмедер микъдарны яздылар. Но сабыр иткән өчен безнең берни хисабы юк. Кыямәт көндә Аллаһ та безгә бик күп саваплар бирер. Яңгыр яуган кебек саваплар бирер Аллаһ та безгә шул хәтле күп. Без даже аптырарбыз, нишләп шул хәтле миңа савап күп микән дип. Чөнки бәла казаган түзәр, түзгән без дөньяда икән. И бәла каза килгәч, кеше төрле-төрле дәрәҗәгә бүленә. Өч дәрәҗәгә бүленә монда. Галимнәр әйтәләр. Беренчесе зарлана, түзми, ачулана Аллаһка, Аллаһны, Аллаһ та моны ачулана. Моңар савабы юк, моңар гөнаһ кына була. Икенче төрле кеше сабыр итә. Сабыр иткән өчен моңар әҗере була, бик күп хисапсыз. Өченче дәрәҗә, бик зур дәрәҗә, моңар ирешергә җиңел түгел. Нинди дәрәҗә ул? Беренчесе сабыр итми, икенчесе сабыр итә, өченчесе Әйтә алмыйсызмы? Аллаһка рәхмәт әйтә. Бәла каза килгән өчен. Кемдер әйтмешли, ник э, миңа бәла каза килгәч, мин Аллаһка рәхмәт әйтергә тиешме дип әйтә. Кара, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар, шуларның иң рәхимле, иң шәфкатьле. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, бер сугышта бер хатын-кыз бер сабый баласын югалта икән, бердән-бер. Сугыштан соң шушы сабыйны таба. Тапкач, бик каты сөенә, кочаклый, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сахабаларга сорау бирә. Ничек уйлыйсыз, ди, бу ана кеше баласына бик рәхимлеме, ди, яратамы, ди, рәхимле, ди, ярата, ди. Аллаһ Тәгалә, ди, безгә тагын да рәхимлерәк, ди. Бәла каза килде икән, бу Аллаһ Тәгаләнең рәхимлелеге, бу Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьлелеге безгә. Бу начар нәрсә дигән сүз түгел. Аның икенче ягы бар, плюс яклары бар. Без аны ана бетермибез генә. Плюс яклары бик күп, ана бетермибез. Өченче төр кеше бу инде зур дәрәҗәгә ирешкән кешеләр ул аны аңлый. И бәла каза килгәч, Аллаһка шөкер итә. Рәхмәтләр әйтә. Ни сәбәпле? Чөнки бәла каза килгәч, аңар хисапсыз әҗер саваплар ясала беренчедән. Әгәр дә Аллаһ та бер әйберне ала икән, ул өстәмә аннан күбрәк бирә. Аның даже догасы бар, э, теге э, догалар китабында инде. Бер әйберне югалтсаң, дога сора, аннан Аллаһ та хәерлерәген бирсен дип. Менә сахабалар вакытында бер хатын-кыз ирен югалтты инде, ире үлгән бул, ире үлә. И бер шул дога сорый. Ул ирен югалтты бит инде, дога сорый. Я Раббым Алла, шушы иргә караганда миңа хәерлерәген бир ди. И Аллаһ та аңар бирә. Бу иргә караганда аннан да хәерлерәк бирә. Кемне бирә? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бу хатынга өйләнә. Иң хәерле кеше дөньяда ул Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху. Менә шуның өчен берәр бәла каза килгәч, дога кылып калыгыз. Мин бу әйберне югалттым икән, я Раббым, миңа караганда хәерлерәген бир дип. Ә, бер вакыт, кайсыдыр елны инде ул, мин бит иң мартачы, э, очып китте инде. Рейд итеп очып китте. Мин дога кылдым, хәйлеге белән кайтар дип. Аннары икенче яга э, теге каяндыр очып килеп э, бер э, нәрсә эләккән инде. Ловушка шикелле нәрсә эләккән инде, кортлар эләккән инде. Шуның өчен дога белән безнең постоянно пользоваться итәргә кирәк. Дога. Бәла каза килгәч, Аллаһ Тәгалә тели кешенең якынаюын Аллаһка. Мәсәлән, кеше гөнаһта батып йөри, ала, ул кеше бик якын Аллаһка, бик якын. Но гөнаһлары бар. Намаз укымый, намазын вакытында укымый. И Аллаһ та бер бәла биреп куя. Чтобы Аллаһка котаганда якынайсын дип. Аллаһка якынайган саен кеше, Аллаһка кеше, э, кешегә Аллаһ та кешегә бәхетне өсти. Өсти. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Аят шундый бар. Әгәр дә сез күңелләрегезгә тынычлык таба алмасагыз, ди, мине искә төшерегез, ди. Менә бәла каза килгәч, кеше Аллаһны искә төшерә башлый. Ә, бер хәзрәт әйтмешли, бер хәзрәт вагазында сөйли, ә, бер кеше самолетта очкан икән. И бер вакыт самолет аска төшә башлый. И бөтенесе, син атеистмы, Аллаһка ышанасыңмы, бөтенесе Аллаһка мөрәҗәгать итә, бөтенесе Аллаһтан дога сорый. Менә бәла каза килде, бер, бөтен кешегә Аллаһка кирәк. Потому что монда пилот булыша алмый инде, все. И Аллаһ Тәгалә боларга ярдәм итә, бу моторы нормализоваться итә, бу нормально оча башлыйлар. И кеше рәхмәтсез карагыз. Берсе әйтә, виски кирәк дип әйтә. Обмыть это дело надо дип әйтә теге. Бу әйберне юарга кирәк дип әйтә. И бу мусульман кешесе очканда бу теге микрофон ала да ди. Нормально төшә инде ди. Аллаһ та безне коткарды бит инде бәладән ди. Нормально төшә инде дип әйтә. Анда хоть җирдә кылышсыз дип әйтәм ди, хотя бы шунда. Кеше на самом деле рәхмәтсез. Аллаһка рәхмәт әйтми. Кеше зорлана. Кеше ниәмәтне күрми. Моңар бер бәла каза килде икән, Аллаһка каршы килә. Нишләп Аллаһ миңа шулай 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 итте дип. Ә ниәмәтләрен күрми. Син бит күзең күрә, бу ниәмәт түгелмени? Син колагын ишетә, бу ниәмәт түгелмени? Син аякларын йөри, бу ниәмәт түгелмени? Как э, WhatsAppта бер видеоролик җибәргәннәр иде теге. Күптән инде ул. Э, берсе шундый затлы машинада бара инде. Моның түбәсе дә юк, шундый бик э, теге бой шундый затлы машинада бара икән. Түбәсез шундый. И тегендә очып бара бер вертолет. И бу вертолетка кызыга. Миңа бу шундый вертолет булса иде ди. Ә теге рәттән теге бер э, иске э, нәрсә белән, иномарка белән бара. И кызыга моңар инде, миңа бер шундый яхшы иномарка булсын иде ди. Ә рәттән бер велосипедист бара. Велосипедист кызыга шушы иске иномаркага, миңа шундый иномарка булса иде ди. Ә рәттән җияү кеше бара. И әйтә, миңа бер хотя бы шундый велосипед булсын иде ди. Ә рәттән бер инвалид утыра, аяклары юк. И әйтә, эх, миңа бер сезнең аяклары булса иде, ди. Шуның өчен шөкер итәргә кушкан, рәхмәт әйт, синең аякларың бар, йөри бит. Без э, шундый кешенең табигате ул оныта. Бер бәла каза килгәч, алака азорлана, но нимәтләрне күрми. Мәсәлән, ирең үлде икән, ирең исән вакытта син кадерен белмәдең, рас үлеп китте икән, кадерен белә башладың. Җылый башладың. Җылый башладың, менә ире җитми икән миңа хәзер. Или хатының булды, хатының кадерен белмәдең, үлеп китте, мәсәлән. Кадерен белмәдең, менә хәзер ничек авыр икән. Шуның өчен син яшисең икән, кадерен бел дигән инде. Зарланма. Күзең күрә икән, зарланма. Колакларың ишетә икән, зарланма. Как бер хәзрәт теге бер мәктәпкә килгән дә балаларга вагаз сөйләгән. Балаларга эксперимент үткәрергә кушкан шундый. Бер генә көн, ди, бәйләп куеп куегыз үзегезнең күзегезне, ди. Ди, бер генә көн күзсез йөреп карагыз әле, ди. Менә иртә белән торабыз, күзне бәйлибез, туалетка барабыз, хаҗәтне үтибез, тешләрне чистартабыз, кухняда әзерлибез, мәчет, э, эшкә барабыз монда, мәктәпкә барабыз монда. Бер генә көн ничек авыр була безгә. Ә безнең күзебез күрә, Колакларыбыз ишетә, колак ишетмәсә нәрсә була? Аякларыбыз йөрмәсә ничек була? Э, шуның өчен Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейһи хәдисе бар шундый. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисе бар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте хәдисендә. Ихтаним хамса кабла хамсин. Биш әйберен кадерен бел дигән, биш нәрсә килгәнчә хәтле. Хаятәкә кабла маутик. Үзенең тормышының кадерен бел, үлем килгәнчә хәтле. Васыйхатәкә кабла сакомик, үзенең сәламәтлегенең кадерен бел, чир килгәнче хәтле. Ва фарахика кабла шугълик, үзенең буш вакытының кадерен бел, шөгыль килгәнче хәтле. Ва шабабика кабла харамик, үзенең яшь вакытының кадерен бел, картайганчы хәтле. Ва гыйнака кабла факрик, үзенең бай вакытының кадерен бел, факирлек килгәнче хәтле. Менә аңлатам шушы хәдисемне, хәдисне иншалла Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху кушты безгә биш нәрсәнең кадерен белергә, биш нәрсә килгәнче хәтле. Тормышның кадерен белергә, үлем килгәнче хәтле. Кадерен бел дигән сүз үзенең тормышын куллан Аллаһ юлында. Вахатының намазын укы. Зикр тәсбихларны тарт. Мәсәлән, пенсия чыктың икән, синең вакытың күп, эшләрең юк. Карамы көн, кар көне буе, төне буе анда сериаллар. Вакыт үтә. Кире кайтара алмыйсың. Торт тәсбих, зикр торт. Аллаһны искә төшерер, аның өчен саваплар язып баралар. Кабергә кергәч кирәк була ул. Кыямәт көнендә кирәк була ул. Мәсәлән, хоккей карыйбыз 2 сәгать буе, футбол карыйбыз 2 сәгать буе. Да, ул харам түгел, ул аны карарга ярый. 2 сәгать буе үтте, син карадың анда 22 кеше бер туп арттан чабып йөри. Вакыт үтте, бер ни файда юк. Ну, гол керттеләр анда, гол дип әйтәсең инде, рәхәт сиңа килеп чыкты. Әлхәмдүлилләһ. Ваха бер ни савап та юк, бер нәрсә юк, файда да юк. Ага, болай син 2 сәгать эчендә мог или намаз укырга, или бер кешегә ярдәм итәргә, бер эшне эшләргә, Коръән укырга, намаз укырга савап эшли ала, ала идең. Үзеңнең сәламәтлегеңнең кадерен бел, чир килгәнче хәтле. Син сәламәт икән, мәчеткә килә аласың, адым саен савап языла. Э, мәчеттә намаз укыган саен 27 мәртәбә күбрәк савабы була. Аякларны югалткач, монда мәчеткә килә алмыйсың. Шул хәтле савап җыя алмыйсың. Үзенең буш вакытының кадерен бел, шөгыль килгәнче хәтле. Буш вакыт килеп җитте, телевизор карыйбыз, телефонда утырабыз, вакыт үтте. Үзенең яшь вакытының кадерен бел, картайганчы хәтле. Картайгач зиһен дә юк, аяклар да йөрми, колаклар да ишетми. Мәчеткә килер идең, но килә алмыйсың. Гыйлем алыр идең, но гыйлем ала алмыйсың. Ә яшь вакытта моны эшли аласың. Ә яшь вакытта шайтан куллана шайтан э, җен, э, нәрсә белән, яшьләр белән. Кайда куллана? Гөнаһлы әйберләр куллана. Син бит әле яшь. Картайгач, пенсия чыккач намаз укырсың, пока инде син әле пока йөр, анда күңел ачып йөр. И син намазга басарга ашыкмыйсың, намазга басарга теләмисең. Э, әйткәннәр иде, теге Татарстанда шундый главалар бар. Хош кыласылары килә, но аңлый хош кылганнан соң уже элекке дуслардан э, теге китергә кирәк. Аракы эчәргә ярамый инде. Шуның өчен хош кыласы килә, но пәрдә бар. Кыла алмый, потому что гөнаһ, гөнаһта кеше. Но шуны анара кирәк, Аллаһ Тәгалә гөнаһ кылды икән, ул безгә бәхетсезлек китерә. Савап кылды икән, ул белән бәхет китерә икән. Кешенең төп максаты ике дөньяда да бәхетле булырга. Теге сез аргансыздыр инде. Хәзер иншалла тәмамлыйм, ату эсседә. Атым теге э, Җил хәзрәт әйтмешли, теге э, сөйләгән кеше ул нормально ди, сөйли ул ди. Менә Тыңланган кешегә авыр ди, авыр ул ди. Тыңларга ди. Ярар, монда инде еш килмисез, может, теге бер ярты сәгать булса да түзәрсез, иншалла, монда һәрбер 5 5 минуттан бетерәм, иншалла. Менә Пәйгамбәр саллаллаху хадисе менә шул, биш нәрсәнең кадерен бел, биш нәрсә килгәнче хәтта дигән инде. Ягъни кеше кабергә кергәч кире кайта алмый инде, монда инде. Шуның өчен безгә Аллаһ Тәгалә бу дөньяда бирде икән, күбрәк савап эшләп калырга кирәк. И савап эшләүдә анда анда безгә бар рәхәтлек. Только Аллаһ ризалыгы өчен кирәк ниятләргә. И һәрбер эшкә кирәк Аллаһ ризалыгы өчен ниятләргә, һәрбер эшкә. Ул вакытта гына без ләззәт алачакбыз. Потому что без аны аңлыйбыз, кешенең табигате шул, ул бушка эшләргә яратмый. Ә савапка ниятләсәк, безгә бушка булмый, безгә Аллаһ аны савап язачак, иншалла. Сахабалар, Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху аларны шул хәлдә нык тәрбияләгән, алар көне буе савап турында уйлаганнар. Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху еш сорау биргән инде. Кем бүген җеназада катнашты? Абу Бакр мин дип әйтә иде. Кем бүген ураза тота? Абу Бакр мин дип әйтә иде. Кем бүген садака бирде? Абу Бакр мин дип әйтә иде. И тагын дүртенчесен әйтте, оныттым анысын. И Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә кешенең дүртесе дә бергә җыела икән, ул оҗмахка кермичә калмый ди. Но җыелмаса да бар оҗмахка кермим дигән сүз түгел, оҗмахка кертер Аллаһ Тәгалә. Иншалла теләсә. Просто бу зур привилегия Аллаһ каршында инде. Әгәр дә без иртә белән торып, һәр вакытта да савап турында уйласак. Әгәр дә кеше өйдән чыгып китә икән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшне эшләргә, эшкә. Семьяны туйдырам дип, ул Аллаһ юлында булып санала. Монда кирәк ният кылырга. Барасың колхозга эшләргә, ниятләп Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә. Но аракы сатканда Аллаһ ризалыгы өчен ниятләргә ярамый инде монда. Моның өчен савап булмый, моның өчен гөнаһ кына була. Шул чагынара кирәк, күбрәк савап эшләсәк, монда безгә рәхәтлек китерә ул. Гөнаһ эшләсәк, ул безнең күңелгә күңелне борчый. Менә әйтә торган сүз шул иде. Инде субханaka ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк. Дога кылып алыйк, я Раббым, Алла безнең шушы килгән мәҗлесләребезне кабул ит, шушы сөйләгән вагазларыбызны кабул ит. Я Раббым, Алла шушы мәҗлесне үткәргән кешеләргә, әзерләгән кешеләргә дә үзенең әҗер савапларын бир. Шушы кешеләргә һидәят, тәүфик, бәхет, сәгадәт, иманнарына бәрәкәт бир, аларны бәла казан сакла, иманнарын ныгыт, Я Раббым, Алла гөнаһларын кичер, Я Раббым, Алла. اللهم احفظ صاحب هذه الصدقة عن آفات والبلاء واغفر ذنوب وأكرم وأكرم مالك وأوفق على خير مقاصدك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم.